Чаваш челги бурчухне, тенже путмейн. Куда мумелись, истяну И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез. Сез Татарстан 24 телеканалында туган тел тапшыруын карыйсыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина. Бүгенге тапшыру заман мәдәнияте, аның юнәлешләре һәм үзенчәлекләре, яшь иҗатчыларның дөньяга карашы һәм әйтер сүзләре хакында. Мәдәният, сәнгать безнең җаныбызны баетучы рухи азык ул. Аның көн дә үсештә, үзгәрештә булуы да гаҗәп түгел. Чөнки заман үзгәрә, заман белән бергә яшьләрнең фикерләү сәләте дә үзгәрә бара. Димәк, мәдәният тә яңа исемнәр, яңа төсләр, яңа юнәлешләр белән байый дигән сүз. Мәдәният турында сөйләшкәндә без беренче чиратта музыка турында уйлыйбыз. Чөнки музыка безнең тормышыбызда бик әһәмиятле урынны алып тора. Көн туды исә тирә ягыбыздан моң агыла. Машиналардагы радио алгычлардан, зәңгәр экран һәм интернет челтәрләреннән, плеер колакчыннарыннан, кибетләр һәм сәүдә үзәкләреннән. Музыканы яшьлектән айырып карап булмый сыман. Яшьлек үзе тоташ музыка дисәк тә дөрес булыр. Ә яшьләр нинди музыкага өстенлек бирә икән? Бу сорауга җавап табу өчен бер интернет газетада 16-25 яшьлекләр арасында сораштыру оештырганнар. Сораштыру нәтиҗәләре күрсәткәнчә, яшьләр бер генә көнне дә музыкадан башка күз алдына китерә алмый икән. Музыкаль юнәлешләргә килгәндә тавышлар булайрак бүленгән. Беренче урында поп музыка, икенче урында рэп, хип-хоп, өченче урында исә рок музыка. Күргәнебезчә, масса күләм музыкаль агым ул поп музыка. Әлеге җырларның нигезендә кагыйдә буларак мәхәббәт темасы, хис кичерешләр ята. Көнбатыштан кергән бу юнәлеш бөтен җир шарын биләп, бик күпләрнең күңелен әсир итүгә иреште. Поп башкаручылар иң популяр җырчылар исемлеген көннән-көн тулыландыра бара. Рэп яшьләр арасында киң таралыш алган тагын бер зур музыкаль агым. Рэп сүзе инглиз теленнән бәрү дигәнне аңлата. Шулай ук сөйләргә, сөйләшергә дигән мәгънәдә дә кулланыла. Рэп еш кына көн кадагындагы мәсьәләләрне, социаль проблемаларны күтәреп чыга. Кыю фикерне җиткерүе белән аерылып тора. Рэптан кала әйткәнебезчә, рок агымы да яшьләрне үзенә тарта. Ул 1950-60 елларда Бөек Британияда һәм Америка Кушма Штатларында барлыкка килә. Бу жанрда гадәттә эмоциялар шаукымы өстенлек итә. Рокның шишмә башында рок-н-ролл жанры тора. Киләсе сюжетыбыз Россия күләмендә танылган рэп башкаручы, яшьләрнең кумиры Альберт Нурминский хакында. Татарда рэп бармы дигән сорау һәр вакыт риторик иде. Рэп дөньясына Альберт Нурминский бәреп кергәнче билгеле. Шуннан да әлеге рэпер яшь тыңлаучылар арасында үз вакытында фурор тудырган шәхес. Бүген без тавыш яздыру студиясына килдек. Альберт Нурминский тарафыннан хит җырлар ничек тууын үз күзләребез белән күрербез. Тавыш яздыру студиясына без килгәндә биредә инде чын мәгънәсендә эш кайный иде. Жыр яздыру микрофон артыннан башлана. Альбертта үз позициясендә. Берничә дубль, җитешсезлекләрне шымарту, төрле вариантларны күз уңыннан уздыру, композитор аранжировкалар остасының тылсымы һәм вуаля, җырның төп өлеше әзер. Аннан эш махсус эффектлар өстәү, көйне байыту, төрле фишкалар кертү кебек иҗат белән дәвам итә. Үземнең творчествоны инде татар теленә башлап җибәргән идем. Чөнки мин монда Татарстаннан, татарча яшәп үскән малай. Шуңа ул миңа кызыгы, аннары инде әзрәк вакыт үткәч, мин рус теленә яза башладым җәләп. Һәм бүгенге көнгә тоже Аллага шөкер, татар теленә отмыйча язам, продолжаю язырга. Нәрсәгә дигәндә, инлектән инде минем формалашкан аудитория ул татар теле аудиториясы. Һәм шуңа күрә мин инде аларны онытмыйча, үзем татар егете буларак, миңа ул күңеллек якын булганга, мин инде аны дәвам итәм татарча язуны. Альберт илһамнан башка иҗат итә алмыйм ди. Җыр язылуның тизлеге дә шул илһам белән бәйле. Теге яки бу очрак яисә вакыйга күңеленә кереп урнашса, 40 минутта хит язып ташларга да мөмкин. Илһам ул иң мөһим әйбер. Мин инде хәзер бүгенге көннәрдә теге
шетелге елтерге барсам, әнейтен мен барып қойд, теге илхамларын қойтырсын деп кешелер айтам, мені менә матур теге диңгезләр, комнар, анда пальмалар илхамдырмый, менә күпме үземне шун намысли ловлю, неме тотам теге. Мине менә гади уран тормышы, теге шундый менә кешеләр ничек яшәгәнен, менә малайлар, ничек аларның шундыйрак менә ничектер менә шундый әйберләр ошый. Беренче чорда, именно когда мин башлап җиргәндә, мин язайм менә күңелгә килде, мин яздым. Инде хәзер әзрәк как бы вакыт үткәч кеше бит үсә, кеше бит нәрсә белән генә теге не сталкиваться дип әйтим ниме. Бу әлхәмдүлилләh дигән җир менә шуннан да мионы бик тиз яздым. Менә миңа язган Альберт татарча онытма, митем, нәрсә туны яздырган микән? Нәрсәдер язасы килә. Менә шуннан әйтәм, мин бу соңгы елларда күпме, событиялар булды инде минем тормышта. Мин шуның турында чыкты уйландым да, митем, әлхәмдүлилләh, әйбәт кенә үтте бит барысы да, шуның турында языйм әле, митем, точно, менә шул әлхәмдүлилләh дигән сүз, мин сезгә чынлап әйтәм, мин аны менә ул җырны 40 минутта яздым, менә полностью утырдым, бер утырышта, бәлки ярар, тәнәфестә чәйчеп алганмындыр инде, мен аны бер дыханиядә яздым. Альбертның тырышлыгын, максатчанлыгын бик озак мактарга була билгеле. Һәм бу кыры сүзләр генә дә булмас иде, чөнки барысында саннар дәлилли. Хит җырларының клипларын 100 миллионнан артык кеше карый. Студиядә дә Нурминскийның уңышларын дәлилләүче бүләкләре урын алган. Бу уңышның сыры нидә соң? Мин уйлавымча, беренчедән үз сүз белән әйтү. Менә ничек бар? Шулай ук мин язайм, ничек күрәм, кешегә бәлки шул турылык ошагандыр дип, менә ничек бар, шулай дип салайм, шулай дип уйлыйм мин. Икенчедән, минем инде әйбер дип уйлыйм. Һәм инде харизматик яктан бәлки шулай килгән, белмим инде кешегә тагынысы өчен шулай дип уйлыйм. Шул рәвешле Нурминскийның хитлары ничек тууын үз күзләребез белән күзәтә алдык. Шуннан да мавыктыргыч күренеш. Альбертның иҗаты аркасында татар рэпы бар дөньяга ишетелде. Бу юнәлеш яңа сулыш алды. Әфәрин, Альберт! Максим Горкийның әдәбиятны һәм сәнгатьне кеше күңелен өйрәнү турындагы фән дип атавы юкка гына түгелдер. Җыр сәнгате белән бер рәттән әдәбият та мәдәниятның төп юнәлешләренең берсе булып тора. Чөнки әдәбият күңел түрендәге иң нечкә хисләрне кузгата, тормышка карашны үзгәртә, дөньяны танып белергә өйрәтә. Яхшы әсәр укыганнан соң тормышның җитешсез якларын үзгәртү, кешеләргә карата мөнәсәбәтләрне барлау теләге уяна. Әдәбият чыннан да бик көчле психолог ул. Бүгенге әдәбият мәйданында яшь иҗатчылар шактый күп, бигрәк тә шигърияттә. Заман шагыйрьләре иҗатында катлаулы образлылык, милли тематика, туган телне саклауга омтылыш өстенлек ала. Алар үз сүзләрен курыкмыйча, шагыйрьләргә генә хас кыюлык белән шәһәр мәйданнарында, вакытлы матбугат битләрендә, бер-бер артлы басылган китапларында җиткерергә омтыла. Луиза Янсуар, Илмира Җәлилова, Гөлүсә Батталова, Ленар Шәйхләрдән башланган яңа шигърият буынын Йылдыз Миңнуллина, Лилия Гыйбадуллина, Рүзәл Мөхәммәтшин, Ризда Гыбәева, Рифат Сәләх, Эльвира Хадыева, Булат Ибрахимов, Дания Нәгыйм, Фәнил Гыйләҗев кебек талантлы яшьләр дәвам итә. Шигърияттә яңа сулыш барлыкка килде. Иҗат ул бер әйбер. Аны җиткерү шулай ук иҗат, шулай ук ниндидер эзләнү. Бу минем өчен кызык. Мин башка милләтләрдә ниләр эшләүләрен карыйм, үткәндә ничек булганын, нинди юллар белән эшләгәннәрен белешәм. Әйтик, стадионнар җыйсын өчен ниндирәк шигърият булырга тиеш, ди шагыйрә Йылдыз Миңнуллина. Китап кыйммәте кимегән заманда укучыларга, бигрәк тә яшь буынга заман әдәбиятын җиткерү юлларын табу зарур. Бу нисбәттән республикабызда төрле чаралар, кичәләр үткәрелә. Газета, журналларда да яшьләр иҗаты һәр даим яктыртылып тора. Казан утлары, Идел журналларында яшь иҗатчыларга шактый игътибар бирелә. Шушы көннәрдә IT-паркның түбәсендә Идел журналының яңа санына багышланган кичә үтте. Анда төрле юнәлешләрдә иҗат итүче яшьләр җыелган иде. Әлеге чарада безнең хәбәрчебез дә булып кайтты. Киләсе сюжетыбыз шул хакта. Сәнгать, иҗат, фән, мәдәният, Идел журналы.
Яшь иҗатчылар өчен мәйданчык саналган әлеге журнал бүген үзгәрешләр кичерә. Күптән түгел Иделнең яңартылган варианты киң җәмәгатьчелеккә тәкъдим ителде. Яңартылган дигәндә без нәрсәне күздә тотабыз. Мин бит инде үзем Идел журналында күптән түгел генә июнь аеннан һәм инде без бу менә 2нче номер безнең хәзер сатуга чыкты. Без инде 1нче номердан соң үткәрергә тиеш идек презентация. Әмма инде без аны үткәрә алмадык, чөнки безнең журналны сатып алып бетерделәр. Шуңа күрә журналист презентация сәер бит инде. Шуңа күрә без шундый карар кабул иттек. Инде 2нче журнал чыккач, күбрәк тираж белән чыгардык. Һәм инде шундый зурлап, шундый бәйрәм үткәрергә һәм безнең бу чарага 900дән артык кеше регистрация узды. Һәм инде без бүген биредә менә шушы урында бәйрәм итәчәкбез. Шара чыннан да яшьләрчә дә, заманча да уйланылган иде. Иң мөһиме, биредә һәр яктан иҗат нуры бөркелә. Ул җырларда да, шигырьләрдә дә шагыла. Минем канда хәзер ага синең төсең. Синең сүзең мине сары төскә мана. Син моңайма дисең. Идел журналының беренче күзгә ташланган үзгәреше аның яңа дизайны. Баш мөхәррир фикеренчә, яшьләр белән бергә атлау өчен журналның дизайнында тенденцияләргә туры килергә тиеш. Әллә шуңадырмы, чара барышында Идел инсталляциясын ясаучы егетне дә күзәттек. Идел журналы бит гомер-гомергә яшьләргә иҗат итүче яшьләр мәйданчыгы булган. Һәм инде без инде бу эшне алга таба да дәвам итәргә уйлыйбыз. Әмма инде бу эшчәнлекне көчәйтергә, яшьләргә йөз белән борылабыз. Бу урынны инде теге иҗат белән шөгыльләнүче яшьләргә шигырьләр язалармы алар, әсәрләр язалармы алар, музыка белән шөгыльләнәләр, сәнгать белән шөгыльләнәләр, архитекторлармы алар. Ягъни аларга үзләрен күрсәтергә, үзләре турында сөйләргә мәйданчык бирү безнең максатыбыз. Шара барышында килгән кунакларга журналның редколлегиясе дә тәкъдим ителде. Егетләр, кызлар бик әзерләнгәннәр, хезмәтләре мактауга лаек. Менә монда әйтеп киттеләр инде бер ай элек русча вариантын карадылар без. Менә бүген инде татарча версиясын кабул итәбез, карыйбыз. Идел ул яшьләр өчен журнал. Шуңа күрә менә без бергәләп матур иттереп, Аллаһ шул журнал өстендә эшләячәкбез. Һәм инде безнең күмәк проектларыбыз күбрәк булсын. Татар яшьләренең татар телендә чыгучы журналлар эшчәнлегенә бу кадәр игътибары булулары сөендерә билгеле. Иделгә уңышлар юлдаш булсын. Аңа өмет баглаган каләмчеләр алдында сынатмасын. Яшь иҗатчылар үзләрен кино сәнгатендә дә сыйлар. Әлбәттә, бу катлаулыра хезмәт, чөнки ул зур чыгымнар сорый. Тик шулай да татар киносы юк дип кырт кистереп булмый. Үз-үзенә ышанган, сәнгать һәм иҗат белән янган яшьләр барында татар киносының үсешенә өмет зур. Мәсәлән, күптән түгел яшь режиссер Илшат Рәхимбай, драматург һәм киносценарист Мансур Гыйләҗевнең Микулай пьесасы мотивлары буенча Микулай этно-трейлерын тәкъдим итә. Фильм Россия кинотеатрларына прокатка чыкты. Фильм төшергәндә киләчәк буыннарга үз халкыңа берни дә дәлилләргә кирәкми. Яхшы сюжетка таянырга кирәк. Төрле тамашачы карарлык, аңларлык итеп төшерергә. Безнең чорда халык бөеклек өчен түгел, башка идеялар белән янып яши, ди Илшат Рәхимбай. Кино сәнгатендә иҗат итүче күп кенә яшьләрнең эшләре ел сайын Мөселман киносы фестивалендә тәкъдим ителә. Әлеге фестиваль яшьләргә үзләрен күрсәтү өчен зур мөмкинлек булып тора. Иҗатчылар Татарстаннан читтә үтүче башка фестивальләрдә дә еш кына үзләрен сынап карыйлар. Кино сәнгате гади халыкка иң үтемле сәнгать төре. Татар телен саклауда һәм үстерүдә киноның әһәмияте бик зур. Безнең кинематографияны бер баскычка күтәрү миссиясын үземнең дә бурычым дип саныйм. Татар киносын дөньяда танырга, белергә тиешләр. Татарстанда кино сәнгатен җәелдерүдә шишелмәгән мәсьәләләр шактый күп. Татарча үтемле сценарийлар җитешми. Темаларны шулай ук җәелдерәсе бар. Татар телле режиссерларны үстерергә иде. Минемчә, яшьләрне кылычлап алырга кирәк. Бөтен нәрсә татар телендә булырга тиеш, ди кинорежиссер Булат Минкин.
Бүгінгі күнде еш режиссер Александр Далматов тарафынан Нурихан Фәттах әсәрі бойынша 44-нің май айында деген нәфис фильм түшірілі. Келесі сюжетіміз шул хақта. Нурихан Фәттахның әсәрләре бүгінгі күндә дә актуаль. 44-нің май айында әсәрін режиссер Александр Далматов яңа форматта фильм рәвешендә бик тиздән татар тамашачысына тәкъдим итәчәк. Әлегә төшерү процессы бара. Аны без дә үз күзләребез белән күреп кайттык. Фильм төшерүнең инде соңгы көннәре икән. Бик тиздән эшнең бу этабы тәмамланырга тиеш. Төшерү локациясе итеп бу юлы Питрәш районы Көлкәмәр авылы сайланган. Команда күбесе яшьләрдән тора. Үзара килешеп эшлиләр. Без килгәндә өй эчендә барган күренешләрне төшерергә әзерләнә иделәр. Татарстанда яшьләргә миңа калса ярдәм итүчеләр, теләктәшлек күрсәтүчеләр бар. Бу хөкүмәт ягыннан да, ниндидер шәхси кешеләр ягыннан да. Шуңа күрә без менә шушы проектны Арча якташлыгы Тинчурин театры белән берлектә тәкъдим иттек Мәдәният министрлыгына. Һәм безгә 2 грант бирделәр. Берсе аның Татнефть гранты, берсе Мәдәният министрлыгы гранты. Һәм без шушыңа без фильм төшерә башладык. Әлбәттә, әлегә безнең моңа акчабыз җитеп бетми. Миңа калса бу мәсьәлә хәл ителер, чөнки Татарстанда мондый мәсьәләләр хәл ителә дип беләм. Нурихан Фәттах, аның быел 95 еллыгы, шул уңайдан һәм җиңүнең 79-80 еллыгына дип әйтсәк тә була, шушы фильм әзерләнә инде. Фильм бүген бик актуаль, бу сугыш елларындагы халыкның язмышы, авыр тормышы, батыр хезмәте турында. Менә кешеләр бит урманда кискән, колхозында күтәргән, шул вакытталарның фаҗигаләре дә күп булган, шул вакытталар төшенкелеккә дә бирелмәгәннәр, язмыш сынавына да дучар булганнар. Менә шул турыда инде фильм, ул бүген актуаль кешелек турында. Яшьләргә әлбәттә туры юл күрсәтүче маяк, тәҗрибәле белгеч фикере кирәк. Биредәге яшь актерларга мәртәбәле артистларыбыз да ярдәм кулы суза. Гомумән, бу фильмда яшьләр бик күп төшә. Шул кадәр менә карап торам, искиткеч, бик сөенечле, бик күркәм күренеш бу. Шулай булырга да тиеш. Яшьләр хәзер безнең театрда да яшьләр күп, кинода да төшеп калсыннар. Без яшь вакытта менә кинолар булмады. Төшерү хәзерге яшьләргә бигрәк тә бик әйбәт, бик күркәм. Яшьләр үзләре дә яшерми. Дахи артистларыбыз белән уйнау алар өчен дә зур тәҗрибә. Яшьләр бит инде алар бик идеяле кешеләр. Шуңа күрә команданың нәкъ яшьләрдән торуы безнең өчен бик зур уңыш, Аллага шөкер. Ләкин тагын бер уңышыбыз һәм бәхетебез безнең командада Зөлфира Пазарипова кебек, Дания Панурлы кебек, Рауль Абышәрәфиевләр кебек өлкән кешеләрнең дә булуы. Чөнки яшьләр яшьләрчә, ә инде менә өлкәннәр, алар бит нәкъ менә шул сугыштан соңгы чорда туганнар, шуңа күрә алар белеп сөйли. Алар әйтәләр инде юк, мондый мендәр түгел иде, мондый кашага түгел иде, мондый чаршау түгел иде дип, алар үзләренең киңәшләрен бирәләр безнең теге рәссамнарга да, безгә актерларга да үзләренең киңәшләрен бирәләр. Балам, монда алай итмә артык дип. Начали? Менә мин нәрсә уйладым әле. Без сырманы сатарга булды. Башка чара калмады. Нәбигә калган. Юк, кызым, мин хәзер базарга китәм. Яңа авылга. Тагын үлеп кайтырганмы? Җибәрмим мин сине. Игътибар иткәнсездер, фильмда әле нәни актерлар да катнаша. Әле бик кечкенә булуларына карамастан, алар үзләрен беренче рольләрендә сыный. Ә без исә фильм тамашачы күңелендә үз урынын тапсын дигән теләктә калабыз. Милләтне милләт буларак саклау һичшиксез яшьләр кулында. Шуңа да яшь иҗатчыларны үстерү, аларга юллар ачу бик мөһим. Бу нәүмәттән республикабызда мөмкинлекләр шактый күп дисәк дә дөрес булыр. Яшьләр иҗатын үстерү максатыннан оештырылган күп санлы чаралар, фестивальләр шул хакта сөйли. Шушының белән тапшырубыз ахырына якынлашты. Без бүген заман мәдәнияте, аның юнәлешләре һәм үзенчәлекләре, яшь иҗатчыларның дөньяга карашы һәм әйтер сүзләре хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 телеканалында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чаваш челги бурчухне, тынже путмейді. Куда мумелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.